Белем көненә әзерлек. Балалар белән төрле шөгыльләр, шунда ук экскурсиялар оештырыла. Түбән Камада беренче сыйныфка гаризалар кабул итү башланды. Махсус техникага юл бирмәүчеләргә штраф. Юхиди инспекторлары янгын сүндерүчеләр белән рейдка чыкты. Милли мәдәниятләр декадасы тәмам. Бәйрәм изгеләре. Интер каналы үз эшен башлап җибәрәсез. Яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студиядә Альбина Вәлиева. Исәнсез. Яңа уку елында 4000-гә якын шәһәрдә тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлап керәчәк. Түбән Камада беренче сыйныфка гаризалар кабул итү башланды. Бу чор ата-аналар өчен шатлыклы да, борчулы да. Алар улы яки кызы яңа мөхиткә ничек ияләшер, укып китә алырмы дигән сораулар белән баш вата. Ярдәмгә махсус укулар килә, алар белем бирү йортларында атнага бер тапкыр үткәрелә. Балалар мәктәп исемле әкияти сәяхәткә кузгала. Алда аларны озак шул ук вакытта кызыклы белем юлы көтә. Кызлар һәм малайлар әле булачак укучылар гына, шулай да инде парта артына утырдылар. Уен формасында алар укырга, язырга өйрәнәләр. Мондый дәресләр булачак беренче сыйныф укучыларын белем дөньясына әзерли. Минем мәктәпкә укучы килә. Бесле 4-не Алашакман. Мәктәпкә баручы балалар өчен махсус укулар Түбән Кам мәктәпләрендә февраль башында ук башлана. Дәресләр атнага бер тапкыр шимбә көне уза. Балалар белән төрле шөгыльләр, шунда ук экскурсиялар оештырыла. Ашханәгә экскурсия, библиотекага экскурсия. Алдан ук балалар күз алларында тоталар, нәрсәләр аларны көтә. Бу балалар электрон дәүләт хезмәте порталы аша электрон чиратка баса, хәзер мәктәпләргә яшәү урыны буенча язылу бара. Башка микрорайоннар буенча теркәлгән укучыларга көтәргә туры киләчәк. Язма рәвештәге гаризалар яңа мәктәптә белем алырга теләүчеләрдән дә кабул ителә башлады. Хәзерге вакытта 37-нче белем бирү йортын төзү тулы куәттә бара. 37-нче мәктәптә укытырга балаларын теләгән әтиәниләр 36-нчы мәктәпкә килеп, заявка бирә алалар. Алар заявканы шулай ук шимбә көннәрендә генә түгел, һәр 3 көндә шу вакытында килеп яза алалар. Яңа мәктәп 800 кешегә исәпләнгән, биредә беренче 10 класс ашырга ниятлиләр. Ата-аналардан инде 300-гә якын гариза килеп ирешкән, тулы исемлек белән сентябрь башында танышы булачак. 37-нче белем бирү йорты үз ишекләрен көз көне ачырга тиеш. Шәһәр судында 5 яшьлек балага җинси гамәлләр кылучы иратка карата кузгатылган җинаять эше карала. Исегезгә төшерәм, бу башка сыймаслык хәл узган елның май аенда була. 30 яшьлек Түбән Камлы балик булмаган сабыена карата җинси характердагы гамәлләр кыла. Моны аның тормыш иптәше күреп ала һәм фотога төшерә. Хөкем утырышында хатын-кыз төп шаһит. Хәзер ират сак астында, әгәр дә аның гаебе расланса, аңа 6 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итү җәзасы яный. Юлдагы бәкеләр шәһәрдәшләр өчен гади күренеш булса, янгын сүндерүчеләр өчен бу бик җитди проблема. Шушы көннәрдә ут белән көрәшүчеләр ЮХИДИ хезмәткәрләре белән берлектә рейдка чыкты. Профилактик чараның максаты машина йөртүчеләр махсус техникага юл бирәме, юкмы икәнен тикшерү. Әлеге кагыйданы бозган өчен штраф яки 1 айдан 3-кә кадәр машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм итү каралган. Күгәрәк исе дымлылык бу химиклар проспектының 76-нчы Б йортында яшәүчеләрнең баш бәләсенә әверелә. Әлеге проблема аларны күп еллар дәвамында борчый. Түбәләрен кардан берничә тапкыр чистартып, яңаны ябуда яхшы нәтиҗә бирми. Тулырак алдагы материалда. 80 яшьлек Сәмсенур Валиевны бүгелә-бүгелә идәнен каратам. Түшәменнән су акканга күрә инде берничә көн ул таз белән чүпрәген кулыннан төшерми. Проблема анда гына түгел, күршеләре дә түшәменнән яңгыр явуга зарлана. 92 елдан бирле менә монда шу грибок менә. Шунда үтә ана, хамында үтте менә. Хамында ана полностью, монда вообще менә бу нидән ик тәрәзәсе полностью ага. Әбылай, тегендә ана пысмакта кухняда ремонт ясадык менә бер ел була. Анда, правда, әйтмим, күп булмады. Дымлылы күгәрек исе гөмбәшекләр. Химиклар проспектындагы 76-нчы Б йортының 5-нче катында яшәүчеләренә өстәвенә шулар да борчый. Шунсы сәер йортның түбәсен 2012 елда капиталь рәвештә төзекләндергәннәр. Йортлар идарәсендә белдерүенчә, бина түбәсе авыш ясалган. Проблемалар да шуннан ди алар. Аннан карны җыюы бик авыр. Яз җиткәч, бу түбәгә менәбез.
Яшлап бүтін тишеклерін қорыйбыз, анализ асыйбыз, и бүтін непалаткаларына санитарға тұршабыз. Қазіргі вақытта жылесар білен еш алып барабыз, аларға квартирларына кірдік, актларын дізедік, и полный көлемде ол жылесарға или ремонт білен, или ақжалата ярдам етебіз. Бұл әғдәлерге юртты ешеушілер шен көңілерінен ұшаналар. Әйтерге керек қорны береді мақсу жайланма білен қар дойым шестартып тұралар. Рушне Сибатова, Анастасия Шакерова, Рафаэль Рақипов, НТР еңолықлары. Қоймақ шекшеклер бен сыйланып, Үзәк китапханада милли мәдениетлер декадасын тәмамладылар. Отна дауымында Тукай китапханасы хызмәткерләре түбән камбыларны шәһәребездә яшәүче милләтләр белән таныштыра. Бүген йомгаклау чарасы аны рус һәм татар милләтләренә багышлыйлар. Бәйрәмнең иң кызыклы мизгелләре хәбәршебез материалында. Удзалтынчы мәктәп оқушылары бүгін дәрісләрдән соң рус һәм татар милләтенең кызыклы традицияләре белән танышырга киләләр. Җырлы бийле шара оқушыларга ошый. Без бүген биедек, җырладык, хороватлар биедек. Уйнагач сыланырга да ярый, якынлашып килүче май чабы бәйрәме уңайыннан оқушылар рус беленнәре белән сыйлана. Ә икенче бүлмәдә аларны татар халкының милли ашлары көтә. Иҗади оқушылар читек бизәү буенча мастер-класта катнашалар. Менә мин әниемә бик матур бүләк 8 мартка идәрмен. Мастер-класс бик ошады. Һәм бөтенесенә бик зур рәхмәт. 15-20 бала катнашты инде. Бик теләп катнаштылар. Бер атна дәвамында Үзәк китапханада хаклы рәвештә халкым белән горурланам исемле чара уздырыла. Анда Түбән Камада гомер итүче төрле милләт вәкилләре килгән кунакларны үз мәдәниятләре белән таныштыралар. Бүген бәйрәмнең йомгаклау чарасы. Рус халкы безнең бит инде һәм ачабы бәйрәме җитә, коймак белән сыйладылар. Ә инде менә татарлар шекшек белән үзе безнең милли ашларыбыз белән сыйладылар. Биюләрен һәм дә инде төрле-төрле гадәтләрен бик яхшы кабул иттеләр. Һәм менә ничектер дуслык башта безнең аерым залларда узган шарабыз менә уртага салынып, соңыннан бергә узу ул тагын да ничек дип әйтим инде матур булып узды. Рус һәм татар милләтләренә багышланган чарадан соң оештыручылар һәр кемне үз телен саклап һәм яратып яшәргә чакырдылар. Рушне Сибатова, Марсель Джураев, НТР еңолыклары. НТР каналында «Спартани» деп исемләнгән мультфильм чыга башлады. Ул Краснояр шәһәрендә узачак кышкы универсиада алдыннан төшерелә. Анда сәламәтлекне саклау, аны ныгыту һәм спортка мәхәббәт уяту турында сүз бара. Авторлар белдергәнчә, мультфильмнар аеруча балалар өчен кызык булачак. Кыскача тапшырулар көн саен 18 сәгать 10 минутта эфирга чыга. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 89179073077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Кичке 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Мин Альбина Вәлиева, сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. Егерме беренче февральдә Түбән Камада көн болытлы булачак. Көндез температура 2, төнле 3 градус салкын булыр дип көтелә. Атмосфера басымы Төркмеш баганасының 741 миллиметрын тәшкил итә. Җомга көнгә температура 0 градуска җитәчәк дип фаразлый синоптиклар.